Малай миңа бер көнне әйтә. Менә ди, әни ди, әгәр дә ул миннән әзгенә олырак булса ди, мәсәлән ди, хатын ди. Ярамәйтәм бигрәк тә әйбәт булыр. Әйтәм, сине җитәкләп йөрергә кеше булыр, әйтәм, күңелем тыныч булыр, әйбәт булыр. Әгәр дә ул ди нык яшь булса ди. Яшь булса инде әйтәм, иртән уянасың да, кырыйында яшь хатын, торсаң яшь хатын, ятсаң яшь хатын, тоже начар түгел. Әгәр дә ул ди бүтән диннән булса ди, ярар инде әйтәм, бүтән дин нәрсә, начармыни инде. Все нормально, мин әйтәм, димәк бәйрәмнәребез саны артачак. Андый дини бәйрәмнәрендә бергә үткәребез. Әгәр дә ул менә ди, вообще ди, мәсәлән ди, кара тәнне булса ди, ой, мәйтәм, бәбәйләрегез бик матур булачак. Ул кара тәнне булса, мәйтәм, вообще матур булачак. Ну, берәр нинди ограничение бармысың дип, бар, мин әйтәм, җегет кеше генә булмасын. Алла сакласын. Алла сакласын, әйе. Мин шуның өчен, мин үзем дә килен булып торган кеше. Минем кайнанаем нык әйбәт иде. Нык. Миңа калса, ул малайыннан мине ныграк яратадыр иде, әни. Шуның өчен мин нормальный кайнанай булырмындыр дип уйлыйм мин. Алла бирсә.